Россия большая многонациональная страна. Здесь в мире и взаимопомощи живут русские и татары, белорусы, украинцы и много-много других национальностей. У каждого народа есть свои писатели, свои поэты. Их творчество для нас важно и интересно, потому что народы России большая и дружная семья. Матур тел, әткәм-әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Бу тел белән әнкәм бишектә көйләгән, аннары төннәр буе әнкәм хикәят сөйләгән. Ан тел һәрвакытта ярдәмең белән синең кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. И туган тел синдә булган иң элек туган тугам. Ярныкаргыл дип үзем һәм әткәм, әнкәмне ходам. Родной язык, отца и матери язык. Я в мире множество вещей через тебя навек постиг. Сперва на этом языке, качая язык, пела мать, а после бабушка меня старалась сказку унять. Ты мне помог понять и радость с новых лет, и боль души, когда в глазах темнеет, меркнет ясный свет. Ты мне родной язык, изречь молитву первую помог. Прости меня, отца и мать, великодушен будь мой Бог.